яхшылап эшләсәк, безнекеләр Гитлерны да тизрәк җиңәрләр. Түзик. Фестивальдә тамашачыны Нурихан Фәттах әсәре буенча Александр Долматов төшергән 44-нең май аенда фильмының өзеге белән таныштырдылар. Шулай ук иҗат төркеме белән дә күрешергә мөмкин иде. Бу сүз сөйләү түгел. Бу безнең тормыш, бу әтиләребезнең, әниләребезнең, әби-бабаларыбызның тормышы. Ул шулай булган һәм ул шулай булачакта. Һәм шулай бара да ул. Нурихан Фәттах исә яшәү майданын киң, зур киңлектә тирән итеп алалган зур шәхес. Безнең Янаул районында халык шагыйреннән дә ким шагыйрьләр юк. Чөнки безнең Янаул районы ул туган телен башка бөтен кеше биреп бетергән чакта да бирми сатмый торган район. Долматовның шу әйбергә алынуы ул үзе батырлык. Мен аны менә шундап әйтәм. Чөнки ул әйбер чыкканнан соң әле яхшы варианты булганда да Нуриханның башына күсәкләр бик күп төште. Аның әйберләрен тоткарладылар, бүтән нәрсәләрен басмадылар. Бу повестьнең бер мәртәбә Идел Алмалахында басылды ул, вакытта Алмалах иде ул. Бүтән бер мәртәбә дә басылмады.